Xeyirli günler, xeyirli kişiler. Turmuştan alıp yazılgan hikayetlerim tыңларга рәхим итегез. Bugün İstanbul Malayı eserinin Kızlar dip atalgan bölегенең dowamын укыйм. Мәхмәт Камал abi артында басып торганнарга күтәрелеп караса, араларында Саман кызы. Жон аты биргән Саман кызы. Юктыр, ошаган, үскән бераз, үзгәргән кебек. Теге вакыттагы кебек үк чәчләре озын, кояшта ялтыратып торган сары төстә. Кымлыкка малайлардан читкәрәк утырды. Башын бик югары тотып, үз кадерен белеп кенә. Әһә, Саман кызы дигәнең Европа кызына әйләнгән түгелме, Мәхмәт? Бәлки, ул бөтенләй Саман кызы түгелдер әле. Бутыйсыңдыр. Юк, Саман кызы, башка беркем түгел. Ярый, икеләнеп утырма, хәзер үк ашыкла. Форсат һәр вакыт кулга кермәс. Кыз каршына аякларын сылтаннар төсле бөкләп утырды һәм җитләтеп сораша башлады. Авылда булганы бармы, кайчан кайткан, туйга барганмы? Җавапларны ишеткәч, Саман кызы икәненә шиге бетте. Йөрәге дөп-дөп типте. Әле генә бик кыю сөйләшкән иде, ул кыюлык әллә кая качты. Менә күр, хыялында йөрткән кыз ниһаять каршында утыра. Каушавын яндагылар, бигрәк тә кыз сизә күрмәсен дип, диңгезгә үк борылып утырды. Шушы кызны күрер өчен татар малае булып йөргәннәре, тырышып та берни майтара алмагач, ачуы купкан, ничә кат авылга кайтып, һич очрата алмаган өчен күңеле сызып йөргәннәр күз алдына килде. Кояш нурларында җем-җем иткән диңгез суы төнге күк йөзендә йолдызлар сибелгән Саман юлына әйләнде кебек. Менә шул әкияти юлдан килеп чыккан кыз ничек инде, менә шушылай камлыкта сөйләшеп утырсын ди. Барыбер ышанасы килми. Хәер, Сәләхетдин аби ни дигән иде әле? Язмыштан узмыш юк. Бәлки, Ходай теләк ниятләреңне тормышка ашырыр дигән идеме? Мәхмәт янә кызга борылып утырды һәм сораулар бирүен дәвам итте. Авылда ошадымысың? Җәй көне бик тузан анда. Билгедә тузан юк. Мин шәһәрдә үскән кыз, тузан яратмыйм, диде кыз. Менә сиңәме, тузан яратмый, димәк авылны да, алайса Истанбулны хуш күрәдер. Шәһәрдә үскән кыз бит. Истанбул ничек дип сорап куйды. Монда да тузан. Машина өстенә бармак калынлыгы тузан җыела. Билгедә һәр җирдә яшеллек, бер җирдә тузан юк. Мәхмәт тәмам аптырады. Истанбулны яратмаган. Истанбул кебек матур шәһәр бармы икән тагы? Гаҗәп. Тузан булмаган җирләре күп аның. Менә диңгездә бер бөртек тузан юк. Кызның диңгезне мактауын көтеп сорады. Диңгез ничек, ошадымысың? Ләкин сорау биргәненә кызарды гына. Сездә диңгезгә ыштан белән керәләр. Су киемнәре ала белмиләр. Читтән бигрәк ямьсез күренәләр бит. Кыз ияге белән генә ярдагыларга ишарәләде. Күренеш игътибар итсәң, чыннан да матур түгел, хәтта ялырлык иде. Зур-зур гәүдәле таза кешеләр судан чыга. Ичке киемнәре тәннәренә ябышкан, шәрә түгелләр. Шулай да бөтен әгъзалары диярлек күренеп тора. Күбрәк карап тора башласаң, гел шәрә бигемотлар, филләр төсле. Мәхмәт карашын ярдан алды. Кызга туры карады. Сүзне бөтенләй башка тарафка борырга карар итте. Бетмәс монда тузан-музан, ыштан-мыштан. Синең әти-әниләрең татар, син дә татар кызы, дип татарлык хакында сүз башлаган иде, кыз кырт бүлде. Татарлык бетте. Минем әти-әни татар, алар өйдә татарча сөйләшә, ә без сөйләшә белмибез. Авылда сөйләшәләр, диде Мәхмәт. Әйе, әмма югары белемнәре юк. Татарлык үлде, бездән соң бөтенләй калмаячак. Ходай чибәр татар кызын янәдән юлына чыгарды, янәдән күрсәтте. Читтән, ерактан күргәндә бик сукландырган иде. Абылай күзгә күз сөйләшеп утыру кызны бөтенләй башка яктан ачты. Бик корылыр, үзен өстен күрә, әллә кем диярсең. Ни дисәң дә, шуны хурларга гына тора. Инсанның ите ашалмас, тиресе киелмәс, татлы теленнән башка нәрсәсе бар.
İnsan özün təmli til bilen yarattırır. Til süydürür de, bizdirir de. Kızının söyleşuvi turu hem artık qırt-mırt idi. Qoyan öğrengen şulay söyleşirge. Yok ise etiyenisi avuldan çıkan, avullarında alay söyleşmeler. Ülkenlerde usallık, qırıslık barın. Barbir tavuşları yumşak, söyleşuleri ipli, kili, joylı. Jırlap tura diyerlik. Hatta Türkler kibik ayrım avazlarını sozup katı basım yasab etmeler ülkenler. Türkçe söyleşuleri de nozlı elalarının, Tatarça kibik. İngdinkege diyeni Tatarlarga qağılışlı sözü buldu kızının. Tatarlıqны bitti uldi di. Qoyun çıgı beyte, şəhər kızıymış, barısın bileymiş. Oy yalgışa, bir kim bitmedi. Avuldan çıqqanlar yuqarı bilim ala, kündüz işlep kiş okuşular bar. Görüp duralarını Mehmet. Kızı, birini bilmey silenip utıra, bara tik şulgına. Dingiz, müngərlegen yıldızlar sibilgen saman yolun xatirletti. Şul, jim-jim itip turgan yoldan sarı şeşli kız kile. Kızının külmek itege, əli kızıl, əli aq tüske kirip jilda uni. Kinet yıldızlar tüsli yaqtılık şeşip turgan saman kızı yarga basmışa tekebirgine yaraqqa qaraş taşladı. Anın yarga basıውን kütken Mehmet ilerip diyerle kışkırdı. Sen saman kızı, kiyik qaz yolu kızı, sen Tatar kızı. Ne көрсен, şul vakit sarı şeşli saman kızı özgere başladı. Şeşi qaraldı, kızqardı, gözüne büdürelenip düştü. Mezgil uzmadı, angar bışık burunlu Fransız kızı külüp qarap turaydı. Mehmet şaşındı, optirap ketdi. Kız sarı qımda kişkini ayak izleri qaldırıp, yar boylap ketip barganday etdi. Bir neçe adım atlagaş buruldu, şundu yağımlı tavuş bilen. Sütlü şey içesin mi? Dip sıradı. Mehmet bütün kişine kışkırdı. Sütlü şey işem. Kız şırık küldü. Şulay küle yokqa çıktı. Tavuşu gına yangırap kaldı. Bu mezgilde Mehmetke bik kızı bula başladı. Eytirsin kımga ut kaptı. Dingiz kol sozımıgına yiraklıkta. Şum! Hiç orunundan kozgala almay. Ut tüslü koynar kum başta ayakların kumdu. Akırınlap dizlerine örmeledi. Küp de uzmadı. Yartı bedeni kumildi. Mehmet bu halge tamam şaşınıp, qımны şeşerge üstünden kıyarga nişikte qıtılırga tırıştı. Düşlenip, ıngıraşıp yatkan Mehmetni malaylar yüzüne su sibip uyattı. Abıytır, kızı tiydim ellesine, uyan, qaytırga vaqit жетті. Biz jıyınabız mine. Qora malay yatkan jerinden sikrep turdu. Komşundan da bir kızgan idi. Ey Allah, kızlar uylap yuqıga gitken ikenle basa. Eligine көрген төшік көз алдына келді. Dingiz boylap yürgen saman kızı hem Fransız kızı. Eliga alar anın düşüne kirip bir artlı yokqa çıktılar. Tamam, okudu avtor Ayzirek Gereyeva Akçura. Eserinin devamı kelesi videolar.